Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Assalamu alaikum. Türk kardeşlerimiz, bavurlarımız. Anda men былтыр Астрхан өлкәсенә барган идем. Астраханга барган идем, шунда поездда язып барган идем. Әңгәмәне бер ханым анда миңа сорау биргән, ник йөзен күрсәтмисең? Юк, йөзен димәгән инде. Бәлки йөзен күрсәтергә ул күрсәтсен дип теләгәндер, бәлки шулай дип аңладым мин. Даланы күрсәтәсең дә, даланы күрсәтәсең ди. Кемгә ничек? Менә мин шатланып бардым, мисален, дала мине тынычландыра. Мәсәлән, хәрби кешесен диңгез тынычландыра. Хәрбине яраткан кешене дә хатта шуңа күрә мин тәрәзә карап шатланып бардым. Минем туган якларны Казакстан шигендә, элекке шул казак җирләре инде. Шулар мине шуларны искә төшерде, шул казак җирләрен. Мәсәлән, Казакстанда барасың. Көнбатыш Казакстанны. Шулда бигрәк тә шулай. Табигать шундый. Кемнедер кайгыга батыра инде ул. Менә шул күренешләр, дала. Ул яшел, ямь-яшел төбәкләрдән килгән, ямь-яшел җирләрдән килгән. Әле мин татар кардәшләремә мөрәҗәгать итеп видео төшергән чакта искә төшергән, менә интернетта эзлим, таба алмыйм. Әле элек интернет безгә керә башлаганда, шунда мин ноутбукмы, компьютер, ПК, персональный компьютер аша кирдем дә укыдым. Безнең шул Төстүбә, Солилецк, 1700 ничәнче елны, 73 ел оешкан. Шунда соңдан бит анда хатта Екатерина шырында төрмә ясаганнар. Ул инде анда нигә патшага каршы чыкканнарын шунда тыкканнар. Күңелсез инде бигрәк тә менә аларны карауга биргән казачи. Алар да хатта бик шатланмаган, чөнки шул берсен җиры, алар бит халык җир уйлап чыгара. Шул җирен укыдым. Нинди кайгы, күңелсез җиргә менә килеп төштем. Ул мен әйтәм, алар бит ул менә шул урман арасыннан, елгалар арасыннан, шуннан яхшы җирләрдән китергәннәр аларны, патша тарафына китергәннәр. Шуңа күрә алар бу якка килеп елап яталар. Беренчедән әйттем мен, безнең татар халкы шунда сөрелгән булса да, төрле менә корылыкка, шүллеккә, әмма андый бер дә җиры юк аларны, шундый кайгы җырлары. Менә нинди без инде бу тамукка килеп төштекме дип шулай. Алар гел үзен тотканнар инде. Тотканнар, түзгәннәр, сабырлык күрсәткәннәр. Шуны әйтәсем килә, бу казачи, бездә татарда казачи диләр аларны. Алар урысча казаки ди, мәсәлән. Алар инде түзелмәгәннәр. Мин бер якка киткән чакта, мәсәлән, икенче якка барганда да хатта сагынадыр инде туган якны. Мин күлеп куядыр, шуны искә төшереп, әйтәм, мин сагынадыр бу далаларны. Чөнки ул мин бала чакта, ул вакытта далада тордым. Кәҗә бакты. Татарча көтү көтте. Без анда инде башта су буенда шунсы күңелле булды инде 2 елга. Бигрәк тә Хабда дигән елгасы, бигрәк ул шишмәләр, төбеннән шишмәләр бәреп тора. Хатта анда бераз җиләкләр дә хәзер дә бар әле. Мин авылга кайтып җәяү барып 10 чакрым кайтканым. Анда бер керәшен, ул Татарстаннан килгәннәр, алар монда җиләккә өйрәнгән, бик күп. Киң күләмдә майданнар монда. Җиләк. Чакрым. Анда аз гына. Шуны белеп торалар икән алар. Шунда хатталар инде кайдан белгәннәр. Шунда булдыңмы дип сорап тора бу миннән. Без бала чакта бераз гына шул теге урыс әйтә земляника ди. Хатта шуны. Инде
Мында менә костяникны бірліган деп айталар екен, біз шул урысша ежевикны бірліган деп йөридек. Шул бик күп анда хатта, бик күп безнең якта. Шундай җиләкләр анда. Сайлар. Нигә безнең якта бай менә мәсәлән. Мин Акбулак районына барган идем, анда апам тора. Двоюрный дип атыйлар инде. Анда Карасай авылы мәсәлән. Шунасын бер туган апам инде Казакстанга кияүгә чыкты. Ашисай дип атыйлар аны. Ашисай мәсәлән. Сай да сай, төрле кайда барма, шунда сай. Шулай дип. Ашисай совхоз дип. Шун исемне алып барган. Ашисайский дип. Авылы Көпә дип атаганнар. Көпә торганнар ди, шуңа күрә Көпә дип атаганнар ди. Шулай. Без анда күп инде, мәсәлән, Куги дип. Мин сөйләдем инде. Әти сөйләгәнне мәрхүм авылның тарихын хатта. Ул bir яктан мин Шолоховта подняться Целинада укыйм, Куги дигән анда шул теге үләнне әйтә. Ни Хабда буенда үлән, Куги дип атыйлар. Мин аны Куги дисәм, мәсәлән, анда авыл бар Куги, ул Хабдадан берничә шакырым, әллә 5 шакырым иләк якынрак дисә булар. Хабдадан без чөнки сарык кәҗә багып, шунда көтүен багып торганда, ул мин уйлаган идем. Менә бу елга Хабда, мәсәлән, аны уссаң, шул ул вакытта җөмһүриятләрнең шиге, границы, ягъни урысча. Шуны үтсәң, мен әйтәм, анда бик күп барырга кирәк. Безнең Покровка авылынан да күп барырга кирәк. Безнең Покровка авылга килеп кенә урнашкан ул Хабда. Терәлеп кенә тора авылга. Казакстандагы теге Куги авылга терәлеп тормый ул. Шуңа күрә уйладым, әйтәм, ул алар Хабдадан ерак. Әгәр дә якын булса, бәлки шулай Куги дип атарлар. Аны миңа әти мәрхүм сөйләде, ул ди, менә шул безнең авылда Покровка дигән шул элек Казакстанга кергән, кая Урал губерниясына кергән, шунда ди татарлар, байларны сатып торган күп нәрсә. Алар инде ушы Татарстаннан бит монда агач күп, өйләрне җыеп, шуннан урман кисеп, агач кисеп, агач өйләр шунда төзгәннәр шунда. Шул бер сәүдәгәр булган татар торган, Казак бае шунда күзе төшкән дә монарга тәкъдим иткән. Сат дип. Ничек бай инде? Сата инде анарга Казак бай анда бәлән бай ни бергәндер инде? Сарык, ешке дип әйтәләрме казакча. Шуңа күрә алар бит гел теге Хусайновлар, бер туганнар, миллионерлар хатта сарыкны, шуй сарык сатып, шул итен сатып, шулай байыганнар. Шуңа күрә аларга ни каршылашып тормаган, өен сатып җибәргән, күк төстә буяган бик матур. Аны мин Куги диләр мәсәлән, Куги, ягъни урысча синий, һава торышы, һава төсе мәсәлән, күкләр, менә күкләр диләр. Әмма бездә кок чай дип әйтәләр. Кок чай, кок. Яшелне кок дип әйтәләр. Шуңа күрә ул яшел булган ди. Яшел булгач, шуңа күрә аны бигрәк тә мусулман кешесе ярата. Казак халкы да мусулман бит инде, мәгълүм ки, шуңа күрә ул инде шатланып яшел кок дип әйткәннәр. Шуңа Куги дип аны бер генә күзгә ташланган Куги дип атаганнар. Анда шундый гадәт булган инде. Мәсәлән, анда исемнәрен авылның шул нинди нәрсә күзгә ташлана, шулай атаганнар инде. Нәрсәдән сөйләп киттем? Далалар. Ул бездән мәсәлән көньякка китсәң, анда инде шүллек тә бераз инде, дала, кырлык, әмма безнең елгалар буенда күңелле инде. Шуны карамастан бу Рәсәй ул аларга бик исе китмәгән элек. Хатта 1880 елда гына тик шунда урнашкан авыл. Шул мин кичәме сөйләдем, юкмы 40 ел арасында нинди үзгәрешләр булган, ничә йортлар төзгәннәр, хатта таштан салган байлар теге мәчет төзгәннәр хаттанда. Хусайновлар хаттанда, мәктәпләр, мусулманнар өчен мәктәп кызыл кирпичтән төзгәннәр хатта. Шифахана да төзгәннәр, 2 катлы шул.
күп нәрсә булган хатта. Агачтан да, таштан да. Урысны чиркәве агачтан инде. Минемчә, сәүдәгәрләр безнең халык арасында инде Казак җиренә килеп урнашкач, алар кемгә яхшырак карый? Татарга карый, мусулманга карый, түрк дип, без кыпчаклар дип, түрк дип, бер тел милләт дип. У вакытта революция кадәр бигрәк тә аермасын күрмәгәннәр. Соңдан ул менә милләтләргә бүлә шулай нитеп киткәннәр. Ул вакытта аермасын күрмәгәннәр. Шул татар килсә, ул ой, мусулман гой диләр дә, бик нитеп аерып тормыйлар милләтеннән дә. Мусулман дип. Шуңа күрә татарларга ирек биргәннәр бик күп аларга. Чөнки ана шул ажур дип атыйлар татарлар. Минем әни бала чагын шунда уздырган. Ул элек шул теге татар каргаласы Сиитова, Слобода шуннан аларны күчергәннәр шунда. Анда шунда хатта шул башта Переволодский район дип атаган шунда Зубачи дигән авылда торганнар. Шунасын теге шул әйтәсем килә, шул якларда менә бу төс күрше Иләк районы бар анда. Иләк районында Ажур дигән, татарча Азюрки дигән урысча исемле район үзәге бар. Шунда хатта ул шул авыл бар, татарларныкы. Күрдегезме әнә? Шунда татар авылын оештырганнар. Ул Казак халкы бу бит инде ничек диндәш, мусулман, шуңа күрә инде комачауламаслар, каршы тормаслар дип, зыян китермәсләр дип, шуңа күрә патша инде хөкүмәтме, патша тарафыннан аны тик татарны шунда тик күчереп торганнар. Шунда Казак халкы аларга яхшырак карагач, инде мусулман дип бер телдә, инде телләр бер тел дисә була ул вакытта, бик якын телләре, бер дине бер мусулман. Шуңа күрә аларны яхшы күргәннәр казаклар. Әле мин хатта сөйләгәнем, тагы сөйләргә була. Мин университет тамамлап кайткач, минем абыем шул теге шәҗәрә дип әйтәләр. Урысча генеалогическое древо. Әни яктан тапкан, шул Ажур ягыннан шуннан тапкан 14 буын ди. Менә шул 14 шул якка урнашкач алып барганнар. 14 буын булган. Без 15нче буынмы? Шунда абыем аптырап миңа сорау бирде. Ник менә каралы икенчесе ди. Казак булган мәллә бездә Казак исемле ди, миңа әйтә хатта. Мен ага зак уйлап тормадым, әйтәм, ул минемчә килеп урнашкан, анарга шундый яхшы шартлар тудырганнар, кунак каршы иткәннәр, каршы алганнар. Бик яхшы каршы алганнар. Ипитус белән дип урысча әйтмешли. Шуңа күрә бер казак дусты булгандыр. Шуңа күрә ул шул казак дустын исемен кушкан инде бу үзен баласына дип шулай дидем. Чөнки ул соңрак булмаган, менә ул беренче шул 14 буын алыгыз. Беренче буын мәсәлән килеп чыккан. Әни яктан шуннан, баласы шунда ул яш чагында күчергәннәрдән диде. Баласы дөньяга килгәч, казаклар белән дус булгач, шул казак дустының исемен биргән. Минемчә шул сәбәп ул, шундый сәбәп. Башканы күрмим мин. Менә шулай тату яшәгәннәр, бер-берсенә ни дошманлык күрсәтмәгәннәр. Хатта ул дистәләр ел узгач, бүтән җирдә бармы юкмы, киноларда күрмәдем. Хатта мен караганым, любить по-русски дигән, анда белоруслар белән имеш дуслашкан була. Инде киноны дәвам итәргә кирәк бит ничектер. Сәбәп кирәк, шуңа күрә белорус белән дуслашып тегеләй белә. Бездә чын дуслык булган ул җәмәгать, чын дуслык. Шуңа күрә хатта инде СССР чорында, Брежнев чорында мен әле шул газетта практикада булганда миңа шунда сөйлиләр, шул теге чик янында Казакстан янындагы авыллар, анда бер җирдә 60% татар мәсәлән, элек урнашкан, 40% шул казачи урыс, 60% казачи татар. Шунда әйтәдер, менә бездә мәсәлән шундый ни ди бар ди, гадәт ди, традиция. Әгәр дә алар инде урак уралар да, менә будай җыялармы, урожай дип әйтәләр, шуны җыйгач, безгә ди ярдәмгә шул киләләр тиз генә ди. Без беренче эшебезне битерсәк, шул Казакстандагы күрше колхозга, совхозга, авылга, Казак авылына ярдәмгә киләдер шул ук ди. Күрдегезме, дистәләр ел узгач та шул дуслык калган.
ата бабаларын, чөнки ата бабалар ул балаларына әйтә, менә фәлән без шул авыл белән дуслашып торабыз. Алар шулай инде тату яшибез, шуңа күрә ул нәселендә калган, кешенең хәтерендә калган бабаларның сүзендә калган, телендә калган, күңелендә калган, йөрәгендә калган. Кайда инде шул яхшы яклар шунда, шуңа калган. Шуңа күрә инде менә шулай булган ул җәмәгать. Хәзер дә менә аны тикшерсәң, кемгә кирәк ул? Кемгә кирәк? Авыллар кызганычка каршы бетеп баралар хатта. Ул белеп торалар, менә мин Троицкий дигән авылга бардым да, ул хәзер кызганычка каршы бетеп бара. Элек 100 ел йорт булганмы, хәзер 30 йорт. Мин анда газетка хатта яздым. Хәзер 30 йорт калды. Алар шул вакытта мин барган чакта, алар Украинадан килеп 1907 елны урнашканнар, 8 елнымы Столыпин реформа буенча шунда хатта урнашканнар. Алар украинлашасын, алар менә безнең авылдагы урнашканлар бар, алар урыслашып бетте, булар бераз телләрен саклаган. Чөнки мин мәктәптә укыганда, алар интернетта мин кирип чыксам, алар гел украин телендә хатта сөйләшәләр үзара. Анда гел украин булгач, телләре бераз сакланып калган. Инде алар соңдан тормыш катлаулы булгач инде алар киттеләр шәһәрләргә, төрле якларга, ата-аналар теге дөньяга китте, әкрен-әкрен балалары Оренбурга, Төстүбә, ягъни Солилецк, төрле якларга таралып бетте. Безнең авылга да килде. Чөнки беренче бүлеге булды совхозның, шулай нитеп беттеләр алар. Анда казак калган бераз, анда инде Казакстанда теге ут булмаган 90 еллар башында. Ут булмагач, бераз шул авырлык булгач, авырлык кичергәч, алар инде ул вакытта инде күчә башлаганнар. Хатта 80 елның ахырларындадыр бәлки. Ул вакытта ирекле булды һәммәсе, чөнки менә мин исемдә, хатта әти мәрхүм ул аны килеп мулла дип алып китәләр, 100 чакрымга хатта анда нәрсә дип атыйлар инде, шунда оныттым. Полтава нәрсәме оныттым инде. Хәзер кызганычка каршы ашыгыч рәвештә искә төшми. Анда картада бар. Әле ул ахыргы ел яшәгән, мин университетны тәмамлап кайткачмы, шунда Казакстаннан хатта килделәр. Менә ага төннә вафат булды, менә мәсәлән вафат булды туганыбыз, төннә шунага Коръән укалы дип. Ул мен әйтәм, ул әйтте, ширлим ди, миндә хәлем юк дип, шулай баш тарттанырдан. Ул барса шунда алар шатланадыр, ул төн буена Коръән китабын укып, алар инде юмарт дип кайтадыр, казакны акчаны йып бирәләр. Хәзер дә казак халкы юмарт. Минем туган якта мәсәлән Төстүбә районын алыгыз анда хатта ул менә казак чакырса, инде берсе дә каршы тормый, инде барып Коръән укыйлар, чөнки казак кунакны каршы ала, кунак итәргә белә, бик якын күрә кунакны. Шуңа күрә алар беркайчанда берсе баш тартмый казак чакырса. Инде хатта мин менә узган елны авылга кайткан идем, анда аш инде садака уздырганнар, монда Татарстанда аш диләр. Соңдан шул көнне, икенче көнне мин хатта үземне аерым тагы чакырдылар хуҗалар. Теге гаепләп китмәсен дип, элек бит чакыралар, миңа Коръән укырга бирәләр. Бу юлы берсенә бирделәр, икенчесенә бирделәр, өченчесенә бирделәр, һәр кайсына бераз кына укырга бирделәр. Мине тегрән җимәсен, элек мин авылда казак абиләре бик мине яратадыр, пари дип, татарча килешмидер, телләре килмидер, шуңа күрә. Шунда казаклар мине хатта чакыралар Коръән укырга. Буҗаяга рөхсәт булсын, Катуов дигән хатта беренче чакырды, әти белән барып чыккан, анда кызы мәктәпкә беренче сыйныфка киткән, беренче класс ягъни. Шунасын ул сыйныф 10-чыны тамамлаганда чакырды, хатта Новостройка дигән авылның яңа читендә казаклар гел мине чакырадыр, хатта бер елны. Әле мин менә ушы Татарстанда торганда чакта кайткан идем отпуска, шунда минем абыем да анда мулла булып бергән иде, авыл инде мин белән кайтты. Казаклар чакырганнар садака халыкны, миңа район үзәгенә барып кайтырга кирәк. Шунда абыема кушмаганнар, алып барган мәҗлисне, мине көтеп торганнар. Анда автобус район үзәгеннән килә инде. Икенче яртыда алар шул халыкны чакырганнар инде илә вакытны. Башта казак халкында бирәләр чәй, гел алдан бирәләр чәй. Аны татарлар белән катнашып беткәч, алар башта 5 бармак бирә башладылар. Соңдан чәй. Монда казакча чәй биргәннәр.
шунасы көтіп отыралар екен мен қайтқанны, автобусны қайтқанны. Мен қайтқаш қына яңадан шунда гына тик бишбармақ берділер. Асыңыдан яңадан мені хөрмәт итеп шәй берділер. Инде шулай айтасы килә. Қазақ халқында қайдан келген ул башта шәй? Чөнки абыйым әйтәдер ул. Алар даладан килә, Ирактан, авыллардан киләләр ди, хатта ди. Киләләр шунда ди. Суса бетәләр. Шуңа күрә башта шәй бирәләр ди аларга. Шунда гына китәләр ди, тик ни сарык суеп, күпме халык килде, күпме сарык суырга, шулай казанга ит салып, асып тиме, нәрсә шулай пешерәләр бишбармакны. Шундый менә ниләр, гадәтләр аларның. Хәзер кызганычка каршы авылларыбыз битеп бара, гадәтләр, гөрүф гадәтләр битеп бара. Район үзәгендә мин теге Тарза районы баранда, Ташкент дигән, хатта мин анда урамда казакны күрсәм, мәм әйтәм, безнең авыл казакы кебек дип, шуны барып шатлансам, алар миңа борып та карамыйлар. Чөнки алар Казакстаннан килгән, алар татарлар белән элемтәгә кермәгән, татарлар белән йөрешмәгән. Шул татарларга исе китми инде, ката әйтсәм бер инде ваимсыз, игътибар итмичә шулай. Мин аларны ни, брас инде хәзер вакыт үзгәреп бара, чөнки алар мәчеткә килсә, мәчеткә йөреп, шунда татарлар белән элек бөтен ничә еллар дәверендә татар мулла булды, безнең әни яктан шунда туган да булды, хатта бер бабай, инде хәзер инде казак, аны бик мактыйлар. Ул ди хатта казак телендә генә түгел, вагазны, хутбаны хатта татарча да әйтә ди, урысча да әйтә, төрле телләрдә сөйли ди. Халык бик ан белән канагат. Шулай бик итагатьле, бик шундый нәрсә дип әйтәләр инде. Мулаим, симпатичный, приятный, урысча мулаим дип әйтәләр татарча. Шуны бик яхшы шундый, бик яхшы күренеш шул җәмәгать безнең элеккедән килгән тугандаш халык белән элемтәләр өзелмәсен дип. Ул бер тагы нәрсә күренеш хакында сөйлим дә тамамлыйм, бәлки яңгыр ява менә монда. Шылатып бетерә аппаратураны. Шунда вакытында ул СССР ширендә мәчет эшләп торды. Беләсезме, җәмәгать эшләп торды хатта. Әмма менә шушы Брежневның беренче елларындамы эшләгән чактамы, кайчамы шул теге сәбәп тапканнар да, алар яңгыр сорап, Коран укып, сарык суеп далага барганда, шунда арасында ызгыш булган, инде бәхәсләшкәннәр алар. Шуңа күрә шуны шул сәбәпле, шул сәбәп тауып, шул партия органнары җитәкчеләре яуып куйганнар, ул бинаны Дасавка биргәннәр хатта. Ул бина сакланган, Мечети Соль-Илецка дип, Татар Cinema International, Мечети Соль-Илецка дип карасагыз, анда хатта бар. Шунда Дасавка биргәннәр, инде соңыннан Дасав биткәч, шул бина, шул соңыннан алар тынычланмыйча бәрбер Мәскәүгә барганнар, хатта Мәскәүгә барып таләп итеп, шунда аларга рөхсәт биргәннәр, алар яңадан кайтып bir кешенең йортын сатып алып, өйен, бинасын, шунда мәчет ясаганнар. Хатта мин исемдә, мин аны редакция килгәндә практикага шунда әле мәчет ачылган иде. Мин аны безгә теге баш мөхәррир, инде бигрәк тә җаваплы Саркатип, баш мөхәррир урынбасары, менә ахыргы икәүләре бигрәк таләп итәләр, яңалык кирәк. Мин аларга бераз күлемсерәп әйтәм, менә мәчет ачылды, әйдәгез беренче биткә чыгарыйк дип. Алар инде баш тартты, инде аңлыйлар ул вакытта булмыйдыр партия газеты. Әмма вакыт узды, кемдер әйтә, вакыт узды, әмма үзгәрмәде ди. Вакыт узды, тормыш үзгәрде. Оренбур өлкә газетасына хатта беренче биттә шул бер татар авылындамы мәчет ачылганга күрә, шуны яктыртып язып, журналистлар ире язып куйганнар, мәчет бар дип. Ягъни татар телендә язганнар, мәчет бар дип. Шундый үзгәрешләр булды. Җәмәгать шуңа күрә әйтәсем килә, тормышыбызда үзгәрешләр булса да, теге бер кемдер әйткән, избави Господи жить в эпоху перемен. Шуңа күрә, әгәр дә үзгәрешләр булса да, алар яхшыга булсын, хәерлегә булсын. Шуның белән тамамларга рөхсәт итегез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз. Һәммә безнең татар халкынмы, мусулман халкы, төрки халыкларга, казак халкына, үзбәк халкына, барча инде бүтән дин кешеләре булса да, әмма
төрки халыклары беренче чиратта, беренче сафта, беренче чиратта Аллаһ Тәгалә һәммәсенә сәламәтлек, иминлек, тынычлык, татулык, бәхет бирсен. Амин. Шулай исән-сау яшәгез. Рәхмәт.